Казан шәһәре башкарма комитеты Бөтен дөнья татар яшьләре форумы белән берлектә 5 апрельдән 7 майга кадәр хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләр өчен татар теле интенсивы үткәрә. Анда кунакханә, туклану урыны һәм сәүдә нокталары хезмәткәрләре татар теле кагыйдәләрен үзләштерә, грамматика һәм лексика буенча үзләренең белемнәрен ныгыта ала. Шулай ук Казан башкарма комитеты татар телен өйрәтү буенча проект төзегән яшьләргә үз телен бәйгесе игълан итә. Хикәяләр 5 апрельдән 31 июльгә кадәр кабул ителә. Бәйге 2 номинация буенча үтә. Җиңүчеләргә акчалата премия бирелә. Әсәрнең моңа кадәр бер кайда да басылып чыкмавы шарт. Конкурска килгән эшләрне тикшергәндә жюри әгъзаларының игътибар үзәгендә Казан шәһәре үзләрен башкалы кешесе итеп тоючылар, шәһәр тормышын сурәтләгән тарихлар, аңа бәйле вакыйгалар булыр дип көтелә. Париж, Нью-Йорк, Токио кебек зур шәһәрләр турында без сәнгать әсәрләре аша беләбез. Шул максаттан үзебезнең замандагы Казан образын тудырасы килде дип искәртә оештыручылар. Менә барыбер татар телле кешеләр үзебезчә бер атмосферада яшибез. Безгә барысы да билгеле кебек. Ләкин чынбарлыкта Казанда татар теле турында аңламаган һәм чыннан да белмәгән шул кадәр күп кеше бар. Һәм аларга менә чыннан да татар теле кызыкмы соң ул? Менә нәрсә бар татар телендә кызык иттереп? Менә шундый сораулары бар, шулай бит. Һәм без шуңа күрә тел материалында, әдәбият материалында, гомумән татар мәдәниятенә багышланган бик тә кызыклы әйберләрне менә туплап, нәкъ менә тәкъдим итәчәкбез дә. Казан турында ничектер китаплар юк кебек, риваятлар бар, легендалар бар, ләкин бүгенге Казан нинди ул? Бүгенге Казан менә безнең өчен, безнең Казанда яшәүчеләр өчен ул нәрсә ул? Ничектер аның символын, образын тудырасы килде һәм шуңа да конкурс игълан итәргә булдык. Ул 2 телдә булачак, татар һәм рус телләрендә, башка милләтләрдә бирә ала. Казанны мәңгеләштерүче бер туристлар өчен дә кызыклы итүче бер бәйге катнашырлар дип уйлыйм. Әгәр дә менә миңа да шундый мөмкинлек дисә, мин үзем катнашыр идем бик теләп.